Мен Шығырданда үзімнің көптәнге якын дусларым, танышларым, Гүзәл апаларга кунакка кирдем. Менә алар шундый матур гына, тату гына яшәп яталар. Мине менә шушындый тәмле ризыклар тулган өстәл белән каршы алдылар. Исәнмесез, Гүзәл апа, исәнмесез, Фәнис абый. Хәлләрегез ничек? Ничек тормышлар? Тормышларыбыз Аллага шөкер. Шулай бергәләшеп, 32 ел бергә яшәп ятабыз. 32 ел. 32 ел бергә. Балаларыбыз инде хәзер үсеп баралар, онычыкларыбыз ял вакытларына безгә кунакка кайттылар. Шулай көн үтеп, өмер үтеп бара. Тормышлар Аллага шөкер, бүгенге көнгә яхшы гына яшәп ятабыз. Эшләрбез тоже безнең комиссарларның үзебез белән бергә инде. Үзең эшләсәң бар, үзең эшләмәсәң юк. Урыслар әйтмешли, волкой ногой кормятдыр, йөрибез, чабабыз постоянно. Сез нәрсә белән шөгыльләнәсез? Сер булмаса. Мен үземнең кечерәк кенә фермам инде, шуның белән алмаз. Шунда эшлим. Алмазлар сатасызмы әллә? Юк, алмазлар түгел. Аны кеше телефоннан да звонок итеп сорыйлар. Сезнең фирмада шулай алмаз сатасызмы әллә? Юк, без алмаз сатмыйбыз. Просто исеме генә шулай дибез. Кафеларга итләр итә инде ул. Берничә кафесы бар. Анарсын Уфсинга поставлять итә шулай. Авылда эшләргә инде. Малта барсын, шәһәрдә дә эшләргә. Сезнең 4 бала. Алар кайда яшиләр? Беренче кызыбыз Чабаксарда. Анда яши. Киевгә чыккан. Анагыбыз бар, баласы бар аның. Шулай алар тоже матур гына яшәп яталар. Ялларда кунакка кайталар. Ризилә гаиләдә икенче бала. Икенче бала, безнең икенче кызыбыз. Тәләр өстәмне булсын. Әнә бергә булсын. Трубочкалар. Менә. Тәмле итеп пешерә дә, тегә, шигә. Шығырданга хас шундый бар икән гадәтләр. Менә туган көннәрдә, бәйрәмнәрдә җыелышып утырганда төнгә эшкә хәлле утыралар. Әйе. Элеке рәгинде без яшьрәк чакта иртә белән кадәр утыра идек. Ничек әйтергә кирәк инде, җырлап, сөйләшеп, самый актыктан аш чыга. Аш ашамыйса безне җибәрмиләр. Мәҗлес башыннан ук безнең цейцыга. Канар цейләрдән тотына, анар инде второйлар, анар иң соңыннан пилмен чыга, или инде тукмачлы аш чыга. Без хәзер кунакка барабыз. Гүзәл апаның туган көне дип әйтик. Һәм мин, күрәсезме, ничек итеп киендем. Яулык бәйләдем һәм шундый ябык кофта кидем. Чөнки Шығырданлыларның күбесе хатын-кызлар яулыктан, менә Гүзәл апа килегез әле. Карыйк әле, менә без икебез дә менә охшашканнар. Менә Шығырдан ханымнары шикелле мин дә булдым. Шулай бит? Без хәзер иремнең бер туган апасы Мезилә апаның туган көненә барабыз. Шығырдан авылы кич көне шаулап тора, туйлар гөрли. Курьер китергән кем икәнен дә белмим шул. Кемнәр килә бәйрәмегезгә бүген? Килде. Бик якын туганнарыбыз гына, бер туганнар, кыза-кызалар үземнең балаларым. Сез үзегез кайда эшләдегез? Сөйләгез әле үзегез турында. Яшь вакытта эшләдек инде, анар балалар үстердек. Кайда эшләдегез? Райпода эшләдем, анар библиотекада эшләдем, анар кибеттә эшләдем. Мин сезне туган көнегез белән котлыйм. Балаларыгызның, оныкларыгызның рәхәтен күреп яшәгез. Амин, шулай булсын. Менә без килдек кунакка. Иң беренче чиратта бәйрәмнәрдә, мәҗлесләрдә өстәлгә чәй чыга. Кунаклар чәй эчә. Шуннан соң салат чыга. Салаттан соң инде пилмәннәр, кыстыбыйлар, гөбәдияләр, башка ризыклар чыккач, иң ахырдан кайтып китер алдыннан гына аш чыга. Чәй чыкты, салат чыкты, менә балык чыга. Мин өйдә салат ашадым, тәмле мантыйлар ашап килдем. Кызганычка каршы мин тәмле Шығырдан ризыкларны ашый алмыйм, чөнки минем тамагым тук. Менә карап утырам бу балыкка. Менә 1-2 көнлек булса мин рәхәтләнеп ашаган булам. Безнең иң яраткан апабызның туган көне.
Şuşu tabın altında indi mene barımızda en yakın, en yaratkan kişilerine nasıl yollandı bizden. Hazır indi en alarabı kesine pasina sözde biri. Şeyler çıkıyor oturmayın. Yerine söyler. Dilekler motoruna tuğan Cırlarımızdan değil. Cırlarımızdan Istalar cırlap jiberirsiniz. Da. Menzile sine tuğan kene bile katlayın indi. Sine sağlık selametlik dileyin. Insur bilen şulay tegizlikte, barlıkta, boylıkta yaşaygiz. Balalar, anıklar, rahatında kürügesin. Bir kadar yamaların şartlıklarına şartlanıp yaşaygisin. Balalar, anıklar, kayı hasreti kürügezmesin. Indi sine bizim nesneteliysen bütün tileklerine erişirgesin bir kadar. Indi tileklerine erişermedin. Akırı kendine haklı. Bütün tileklerine erişirgesin. Sağlık, selametlik bilen, can tanısı bilen, lanlarının rahatı kürüp. Amin. Seni şartlandırıp bırakırsınlar. Kaygı hasret göstermesinler. Da varımızda da. Bundaki yüzlerge de sağlık selametlik dileyin. Belki de kartlı. Böyle fazla çok gerek. Nerede motoruna birge yerleşip yaşargesin. Sınıflarının şartlıklarına konup yaşargesin bir kadar. Yollarda istansa veririz. Kayan arasında zatlasın. Rahmet etsin başlasın de. Bütün yakşı dilekler indi. Rahmet etsin. Allah'ın rahmeti olsun. Bir kaçından atmayayım senin geziliklerin. Allah'ın rahmeti olsun. Allah'ın rahmeti olsun. Yırtma güzelliğidir ama bizim yok. Lan şu dokuzalar Bu restoranda bugün Tuygirli Çuvaş milletinden bulgan yigit bilen kız özlerinin kömür beyramlarını uzduralar. Tatar bile Çuvaş, Urus, Mardva, ömür boyu birge turgan, ömür boyu yaxşı turgan. Даже вот meniki etey 29'da tugan yılda şöyle bireydi anı роды принимать etkindi Tatar katını, Şemir katını. O 29 году этот. Yani 29 yılda. Miniki eteyler, eneler ömür boyu konakta eregen, ömür boyu etet. Miniki üzümdeki tuganlar kevge gitken şıgırdamga turalar. Улица internasyonalneye. Domne bilmem. Anda tura miniki. Sizin isminiz neşik sıra? Radik. Siz Tatar? Çuvaş. Ben Çuvaş. Subhanallah, mene Tatar deyip söyleşem Çuvaş bulup çıktı. Nişik şulay siz Tatarça bilesiz yakşı? Bizim de ömür boyu birge turgan da. Bizdeki Çuvaşlar, Tatarlar da ya, Çuvaşlar yakşı bilirler. Subhanallah, maşallah. Mene bugün nindi toy? Miniki malay üleni. Malayınız da Tatarça bileme. Başta da bilirler. İsmi nişik malayınızın? Petr. Biz женихнің достары боламыз, жақын достары боламыз. Исемің нешек? Альберт. Альберт, сен Татар егіті? Да. Subhanallah. Şunu hayır Tatar şeybe söyleşesin. Sen özün koydan? Şıgırdandan mı? Yok, biz Шимушинский районнан, Бәйтерек деген ауылдан. Kunaqa keldiniz indi toyға. Катаматур
То есть живем дружно со всеми нациями, и с русскими, и с чувашами, и с мордой, так скажем. Teresen körüne konaklar oturalar. Toy vara. Keleş bilen kilinine kutluyorlar. Toylar uzdırу için şunday matur dekorasiyalar. Менә монда бию залы дип әйтик. Бию мәйданы. Мәҗлес тәмамланды. Матур гына үткәрдек, җырладык, биедек. Менә нихәтле чәчәкләр бүләк иттеләр. Менә шулай иттереп мин дә шыгырдан тормышына баш аягым белән чумдым. Татар ханымнары, кызлары мине үзләренең җәмгыятьләренә дип әйтик кабул иттеләр. Дуслаштым, сөйләштек, гөрләштек. Шуның хәтле матур чиста пөхтә уңган булган татар ханымнары яши Шыгырданда. Мишәрәлне яратырга кирәк, казаннар кешеләрне. Без нас, сезнең тормыш матур булмый. Бердән булыйк, Шыгырданнар белән Чуваш татарлары, Татарстан татарлары бердән булыйк. Матур Бердәнлектә генә кит. Дуслар, şimdi Мәдәният йорты каршына Шыгырданда яшәүче егетләр, кызлар җыелды. Менә монда сул якта егетләр басып тора, уң якта оялып кына кызлар. Бүгін дискотекада біздің Татарстаннан Парижден келмейміз, іштен келдірген біздің Амира Шакира. Әйдә, достым, молодец.